Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дуслар. Барыгызны да изге Рамазан айы белән чын күңелдән котлыйм. Уразага килгәндә, мин уразаны кичкенәдән үк, балачактан үк, мәктәп елларында укыганда ук тота башладым. Үземнең дәваниләремә карап, дәватиләремә карап, чөнки мин, әлхәмдүлилләh, шундый гаиләдә үстем. Һәм минем дәваниләремдә намазлы кешеләр иделәр, дугаларны мин алардан өйрәндем. Һәм инде уразаны да менә шулай кичкенә вакыттан мәктәптә укыганда үзләштерә башладым. Ләкин инде аны тулаем түгел. Баштарак мин 1-2 көн, 3 көн, аннары бер атнага күчтем, менә шулай әкренләп, аннары инде айлар буе менә шулай Рамазан айы дәвамында тота башладым. Һәм инде бүгенге көндә, әлхәмдүлилләh, 1 елны да калдырган юк. Иң мөһиме, әлбәттә, инде кичкенә вакытларда аңа бик тә теге аның чын мәгънәсенә төшенмисең бит инде, ашамаска, эчмәскә кирәк икәнлеген беләсең. Менә инде хәзер инде тормыш дәверендә аңлыйсың, Рамазан айының, уразаның иң төп мәгънәсе ул әлбәттә инде ашамау, эчмәү генә түгел, иң төп инде безнең күңелләрне чистарту, безнең ниятләребезне яхшырту. Һәм инде менә шушы Рамазан айын хәзер инде без ел саен көтеп алынган иң матур чараларның берсе. Без аны бик көтәбез ел саен. Һәм һәрберебезгә дә исән-сау ел саен шул Рамазан айларында уразаларыбызны исән-сау тотарга язсын, кабуллардан булсын бер үк. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безнең һәрбер эшләгән эшләребезне, ниятләребезне кабул итеп, тормышка ашырсын. Амин, шулай булсын.